2 ай davom etgan ijodiy beygiga yumg'oq yasamanchi өлкәнең кинофонд xizmatkorlari балаларга мультфильм төшерү, рәсемне хәрәкәткә китерү һәм аңа тавыш яздыру кебек кызыклы эшләр белән дә таныштырдылар. Представители национальных автономий помогли нам в этом и записали сказки на русском и на национальном языке. И потом уже к ним делались, вот из тех иллюстраций, которые сняли ребята, вставлялись анимационные фрагменты. Плюс вставлялись фрагменты, сделанные аниматорами уже профессионально, на основе тех рисунков, которые были сейчас представлены на выставке. Мәгълүм булганча, быелгы ел Россиядә халыкларның мәдәни мирасы елы буларак уза. Әкиятне җанландырабыз, ягъни оживаем сказку дигән әлеге проектта аның кысаларында уза. Ләкин аны оештыручылар әлеге бәйгене ел сайын үткәргә ниятлиләр. Уже сейчас этот конкурс сегодня представляется на фестивале «Толстопятый» в городе Пензе, там фестиваль сказок. Уже у нас попросили выставку рисунков для того, чтобы показать их в библиотеках. То есть интерес к этому проекту есть, и поэтому надеемся, что у нас теперь будет более расширенная версия этого проекта. Балалар ясаган рәсемнәр конкурсы 3 төркемдә кичкенәләр, уртанчылар һәм өлкән балалар арасында узды. Шуңа күрә бәйгедә җиңүчеләр дә дистәдән артып китте. Экранда гына булса да, Габдулла Тукайның Шүрәлесе, Суанасы белән бергә халкыбызның башка әкиятләре дә җанланды бу көнне. Бер вакыт икән дигәндә Тышты күзен басмаған. Қарасан бір қорқыныш хатын отырған бит басмада. Конкурс онлайн форматта узганлыктан анда Ульян өлкәсендә яшәүче балалар гына түгел, башка төбәкләрдәгеләр дә катнаша алды. Бөтен бала талантлы, бик матур рәсемнәр ясап чыкканнар, күренеп тора алар тырышкан икәннәр. Һәм инде бик күп мультикларда карадык бүген. Мультиклар төрле-төрләрдә сөйләшелде. Әкиятне җанландырабыз дигән әлеге иҗади бәйге кинофонд тарафыннан беренче тапкыр үткәрелде һәм йөзләгән баланы бер мәйданга җыя алды. Дәвамлы булыр дигән өметтә калыйк.